Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum qadrli dostlar. Көптән түгел bir бик күркәм әбиебез Гайфулла кызы Зәйнәп шәһадәт кәлимәләрен әйтеп Аллаһ хузурына кайтты. Аның балалары вафат булган әниләре өчен bir бик зур садака бирергә ниятләделәр. Приют человекының Казандагы 6 ноктасында. Шулай ук районнар буенча кешеләрне, мөхтаҗларны ашатучы дусларыбызның нокталарында 2 атна дәврендә, менә шушы 10 үзәктә без 16610 мөхтаҗны кайнар ризык белән сыйладык һәм моның әҗр савабы Зәйнәп әбиебезнең рухына ирешсен дип дуа кылдык. Аллаһы Тәгалә Зәйнәп әбиебезнең калган изгелекләрен кабул итсен, гынахларын кичерсен, урыннарын җәннәттә кылсын һәм игелекле балаларына да ныклы иман, бәрәкәтле тормышлар бирсен. Шуннан да, газиз дусларым, менә бу эш бик күпләр өчен бик яхшы үрнәк һәм бик зур башлангычтыр. Чөнки бездә вафат булган әти-әниләр, әби-бабайлар рухына садака бирү булса да, ул бик аз һәм изгелекләр кылу әти-әни рухына бездә юк дәрәҗәсендә. Ул биткән һәм гасырлар дәврендә, мөселман дәүләтләрендә балалар үзләрен тудырган, үстергән, кеше иткән, вафат булган әти-әниләр өчен бик күп изгелекләр кылалар. Һәм кылганнар, һәм кылачаклар да. Булсынмы ул мәчет мәдрәсәләр төзетү, булсынмы ул юллар салдыру, хәтта күперләр, ниндидер инеш аша авылда күпер юк иде, ул күпер салдырган. Ни өчен ул электән фәлән күпере, төгән күпере дип әйткәннәр, кыюлар казытканнар, кешеләргә су садакасы биргәннәр һәм хәтта пәйгамбәребез вакытында бер сахабалар заманында бер кеше була. Аның бик каты бирәсе килә вафат булган әти-әнисе өчен садака, ләкин акчасы булмый. Нәрсә эшләсен? Көннәрдән бер көнне ул юлда яткан шүпне иелеп алу да садака икәнен белгәч, беләсезме, шатланган, сөенгән һәм урамга чыгып киткән шүп җыярга. Һәм әйтәләр, ул иелеп бер шүпне алганда монсы әнием өчен, икенчесен алганда монсы әтием өчен дип шулай ниятли торган булган, хәтта шушы күтәрелгән шүпнең дә савабы әти-әнисенә барсын өчен. Шуңа күрә, газиз дусларым, безне тудырган, кеше иткән, безгә тәрбия биргән, күпме авырлык кичергән безнең өчен газиз әти-әниләребезнең рухларын онытмыйк, аларга дуа кылыйк. Аларга әҗр савабы булсын дип изгелекләр кылыйк. Раббим Аллаһ вафат булган әти-әниләребезне кичерсен, аларның урыннарын җәннәттә кылсын, ә инде исән булганнарына ныклы иман, тауфик, хидаят һәм саулык, сәламәтлек бирсен. Исән имин булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.